والشافعي ومالك وأبو حنيفة عندهم ليس بكافر. Менә Шафиғи да, Имам Малик та, Абу Ханифа да, һәм Имам Ахмадның бер каулында кемдә кем намазны калдыра икән салкынлык белән, ялкаулык белән, ул кеше кафир түгел. وقبل ذلك هم مجمعون أن من تركها جهودا فهو كافر. Ләкин бөтенесе дә бер фикердә, бер сүздә, кемдә кем намазны калдыра икән, инкар иткән хәлдә, инкар итә, килешми. Бу вакытта ул кафир бөтенесендә дә. Бу хәдисләргә дә алар шулай дип җавап бирәләр. Карагыз, бу хәдисләрне без укыдык бит. Кафир белән мусульман арасында айырма бар. Нәрсә ул? Намазны калдыру. Калдыру ничек була соң ул? Әйе, кеше инкар итеп, кабул итмичә калдыра икән, без дә әйтәбез, ул кеше кафир дип әйтәбез. Ничек кабул итмичә, инкар итеп калдырга була? Шайтырып калдыру, намазны калдыру, әйтергә була өч төрле мәгънәдә. Берсе juhudan, imtina'an һәм takasulan. Juhudan ничек була ул? Гомумән кабул итми, асылдан кабул итми. Ничек кабул итми? Әйтә, Аллаһ Тәала әмр итмәде. Ул фарыз түгел. Намаз уку фарыз түгел. Бер кемгә дә фарыз түгел. Ул ваҗиб түгел. Әйтсә, ләкин бер кемгә дә мәҗбүр түгел ул. Менә кем ничек тели шулай яши, кем ничек тели шулай яши. Менә фарыз түгел ул. Менә шулай итеп иншли инкар кыла. Инкар итә, кабул итми. Бу гомумән ла илаһның сүзен, ла илаһ иллаллаһның бер шартын кабул итми. Чөнки ла илаһ иллаллаһның бер шарты ул кабул итү, кабул, шабит. Нинди генә хөкем булмасын, нинди генә сүз булмасын, син аны кабул итәргә тиешсең. Бу кабул итми. Юк, намаз ул әкият ул. Ул дөрес түгел. Мәҗбүр түгел ул. Менә шулай әйтә. Мәҗбүр түгел дип әйтә. Кем тели укысын, кем тели укымасын. Менә бер кемгә дә мәҗбүр ителми. Менә бу инде кабул итми. Икенче имтина, ул кабул итә, әйтә, әйе, фарыз, ваҗиб белән, Аллаһ Тәала фарыз кылган бит, ул бит Коръәндә бар. Әйе, фарыз ул, ләкин миңа түгел. Юк, миңа түгел. Чөнки мин эштә, мин зур эштәне, әнә бабайлар укысын, әнә муллалар укысын, әнә бәләкәй мәктәп балалары укысын, аларның бер кайгы хәсрәтләре юк, бер эшләре дә юк. Укысыннар алар. Аларга ул намаз. Ләкин миңа юк, мин бит караңгы зур вазифада эшлим. Нинди эшләм? Мин бит кая эшләм? Заводта эшлим, кулларым майлы, киемнәрем пешрак. Ничә укыйм мин? Менә шулай дип укыланлар бит кеше. Ничә укыйм мин дим. Субханаллах. Бу нишли хәзер? Нишли бухар? Ул үзенең өстеннән төшерә. Миңа түгел ди. Бу миңа ваҗиб түгел, миңа фарыз түгел хәзер. Бу да күфрлек. Кеше моннан кафир була. Өченчесе такасулан ялкауланган хәлдә. Ул ничек кеше әйтә? Әйе, Аллаһ Тәала фарыз кылды. Әйе, Аллаһ Тәала фарыз кылды. Ваҗиб, әйе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәбәр бирде, исламның баганасы, килешәм. Әйе, соңрак. Иншалла мин укыячакмын. Иншалла мин намазга басачакмын. Иншалла укыйм. Хәзер түгел, соңрак. Яки әйе килешә, әйе мин намаз укырга тиешмен. Әйе мин гынахлы беләм. 5 вакыт олы гынах миязла. Мин аңлыйм аны, беләм. Әйе, яра, әле мин яшь, мин уна бирис килә әле. Тегендә барасы килә, монда барасы килә. Гүләйтәс килә. Әле минем намаз кайгысы юк әле. Әйе, беләм мин фарыз, ваҗиб. Мин укымасам гынахлы булам инде мин. Менә бу ялкаулы хәлдә калдырган, салкынлык карый намазга. Монда тагы 4-нчесендә искә төшерергә була, 4-нчесендә искә төшерә була, әгәр дә кеше белмичә калдыра. Мәсәлән, әйтергә була, әйе кеше белә, анда кайбер мусламаннар мәчеткә йөри икән, бабайлар мәчеткә йөри. Укысын, әйе. Вәни ул аның намазның фарызлыгын белми. Ул уйлый, әйе, Аллаһ Тәала мактаган ул намазны, әҗр савабы күп аның, ләкин ул теләгән кешегә аның фарызлыгын аңламый, фарызлыгын белми, аның ислам диненең рөкенлеген белми. Җаһил, надан. Менә җаһиллеге белән наданлыгы аркасында намазын укымый икән, инде бу кеше кафир булмый.
Bu inде bu kişi kafir bulmuş. Çünkü Allah Teala kişini tekke gazaplamay. Tekke azapqa tortmay. Barakallahu fikum. Andi kishini үйретtirә кирәк. Andi кешегә җиткерә кирәк. Allah Teala farz kıldı. Her bir kişiye 5 vakit namazını okunu. Barakallahu fikum. Meşru galimler, küfürlüke çağrı bitiren galimler, onlar bu hadis hakkında aytarlar. Kafir bilen Müslüman arasında ol namazını kaldırı anlaşıla. Ol niçik namazını kaldırı? Mene inkar etken halde. Kabul etmeyen halde. Mene ol vakitte kişi kafir. Mene onlar şöyle anlatırlar bu hadisini. Anlansın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadi, kimde kim namazını kaldırdı fakat kafir. Endi ol küfürlük getirdi. Şular cevap verirler. İkinci tür alimler küfürlük getirdi beleke küfürlük bilen. Allah küfürlük değil beleke küfürlük. Beleke küfürlükке biz küp hadisler getirdik. Müslüman kişi bilen kuruşu, soğuşu, olda küfürlük, lakin indi küfürlük. Beleke küfürlük. Kimde kim Allah'tan dış başka zat bilen and eteyken beleke şirk. Agar da xotinidan kelayotgan hayd vaqtida, oylik qon oqqan vaqtida, unda yiqlayotgan, yaqinlik qilayotgan, bu balaki kufrlik. Mana ular anlatadilar bu hadisni shu tartibda.